Менә ике автобусның өстәлде дигән сүз. Һәм ана Байсарларга әйттем мин давай. Тагын кем менә кайда нинди проблема очраса Шуракай да, Ләйсән. Байсар Шуракайның маршруты бар. Байсар Шуракайның маршрут тагын. Һәм Теләкәй, Шәрип, Җияш. Теләкәйгә алып килә То есть менә кайда нәрсә без балаларга тагын мөмкинлекләр тудыра алабыз. Әйдә, ни карап бетерик. Минемчә, хәзер безнең мөмкинлек барлыкка килде дип әйтергә кирәк. Ничәсенең сорау чыккан менә, Эльвира? Ничә октавада сорау чыккан ул? Бәл, синеке бу. Ничә октавада бар соң минем барлыгы? Ашау гына түгел, синең эш. Юк, специалистлар безнең. 14 кенә түгел. Юк, маршруты шулайдыр, автобус 14 кенә түгел анысы. Юк, 15 кенә түгел. Эльвира. Так что давайте. Давай вникайте и давай менә аның нинән төшмә, ди вопросы лицензирования. Икенче шулай ук ни, шатракка чыкканбыз тагын күрештек. Ай, әйдә, тыгыз элемтәдә дип сөйләштек инде без Ләйсән. Сиңа да җиткердем, тыңлыйм. Алишевка тагын кабат команда бирдем, диде, информатиклар буенча, айтишниклар буенча. Шәриф, кая син? Берәр хәрәкәт барамы бездә, юкмы? А? Мәктәпләр буенча информатика укытучыларының ни. Что-то син хәрәкәт бәләкәй, Шәрипов. Голова әйткәч, аны ялт итеп эшлиләр обычно. Мин әйткәнгә дә ике атна була бугай инде. А? Есть проблема. Олимпиада үткәрдек бит инде. Бер балл җыйган балабыз да, балаларыбыз да булмады бит. Адәм мәсхәрәсе бит. Бу сөйләйбез цифра экономика ни дип. Ну нәрсәдер эшләргә кирәк бит инде. Ләйсән, давай, действуйте. Инглиз теле буенча җыегыз Ләйсән хәзер әйдә. Тоже. Алары буенча. Ну мин барыбер икенче семестрдан соң инглиз теле буенча үземчә эшлим. Ни, ручном управлении. Гимназиядә и башка берәр мәктәптә алырмын. Үзем өчен эшләп карасым килә. Сыйныфымнан утырмаячакмын мин. Шул. Минтимер Шәриповичта булдык. Булдым. Киләм, диде. Барыйм, диде, Актанышка. Гимназияне карыйм, диде. Әле анда ул тулысынча алар Ларионованың фикере белән бик риза түгел. Аның бик хуплап бетерми. Короче, ул әйткән бит инде безгә проект заинтересован техникумны кертү буенча. Анында да фикерендә дә ул шулай. Елкалар башланып китте бит инде безнең авылларда, мәктәпләрдә. Аларны да бүген монда ут яндыру була бит инде безнең, әйме? Кичке алтыда. Район үзәгендә. Монда да башкачарак. Эшләргә тырышып карау бар, бар бит инде, ничек барып чыгар, карарбыз анысын. Ну, узган елгыны кабатлау түгел, во всяком случае. Шуңа күрә каникул чорлары инде ул бер караганда безнең өчен икеләтә нитә торган. Обычно район башлыклары да бит нигә китә, ялга китә. Ничә? Ну, мин китәсем килми, чөнки ул постоянно эш белән мәшгуль булырга тиеш, минемчә. Наоборот, без ул балаларның ялларын әйбәтләп оештырырга тиеш. И яңа чиреккә без әзерләнергә тиеш. Белешмә, туклану сыйфатын оештыру һәм тикшерү нәтиҗәләре буенча, уналтынчы декабрь көнне Чалманарат төп гомуми белем бирү мәктәбендә һәм балалар бакчасында тикшерү уздырылды. Вахтер бар, керүчеләр журналына билгели. Бу мәктәптә өченче тапкыр тикшерү уздырылды. Сентябрь аендагы тикшергән нәтиҗәләр буенча алсак, күп кенә хаталар төзәтелә дисәк тә була. Укып, тәҗрибәсе булмаса, алып барып кайт әнә бит рядом такталар чыгып үсә. Нигә ни саен сине критиковать итәләр соң? То тегесе, то монысы, монысы бит элементар әйбер инде, организация питания, тәртип, элементар тәртип, чисталык, пөхтәлек, тәртип. Ул синнән тора инде, син ничек сорыйсың, шулай инде ул. Аны синең завхоздан да сорап булмый, ниеңнән дә сорап булмый анысы. Наведите порядок, Гөлнара. Значит, бу синең счеттан да нирәк, тикшергәндә дә ни булмагач, самовольнырак йөрергә яраталар синең вахтаң. Син башың белән җавап бирәсең анысы өчен. А вопрос безопасный ничек инде, син теләсә кем синең нигә керергә тиеш түгел. Вообще, балалар бакчасы. Күрмәйсеңме, телевизор карамайсың, что творится. Сине круглосуточный анда? Вахтада. Ә кем утыра синең анда көндез? Кем? Нәрсә монысы серьезный ни? Күпме торды соң? Күпме? Ике минут. Тырышабыз. Төбе сәбәбе шул икән, белмим, ну, в любом случае, вахтада кеше булмады юк. Аны бездән тыш төнне тикшерергә кушалар. Антикоррупционный бар, антитеррористский бар, коррупционный, террористский ниләр бар. Гомумән, балалар бакчасына вообще керергә тиеш түгел. Сездән башка. Начар булса син, һәм син яшь, башка миңа монда ни ясатырлык булма. 5 елга кадрлар планын караган идек һәм инде бергәләп без сезнең белән бурычлар куйдык. Башлыйбыз инде беренче мәктәптән. Менә без беренче мәктәптә безнең 5 ел эчендә 5 пенсия яшендәге кеше күренеп тора. Еллары белән язылган, фәннәре язылган инде моны укып нитеп тормыйм инде. Шулай йөреп кенә чыгыйк. Һәм инде безнең район буенча бүгенге көндә 13 целевикның өчесе аның беренче мәктәп белән төзелгән һәм инде алар шушы башлангыч һәм математика фәннәре буенча 13-нең өчесе. Рәйлә ничәнче классларда ала? Марданова дүрттә, Газетдинова өчтә. Ә быел синнән китәме соң? Быел менә өчәү булырга торалар әле. Безнең бит поезд китмәде, әйме? Юк, юк.